сентябрьнең 16-сында кесарево белән беренче роддомда ясаттык инде бала, таптым инде баланы, именно 16-сы көне җомга көн булсын дип шулай итеп кесарево ясадылар инде. Кесарево ясадылар, подизельник терапевт керде, янымда утырды. Без сезне переводим 16-нчы больницага ди, 16-нчы детскийга, 16-нчы детский нигә ди, сезнең балагыз йөрмәячәк ди. Мен шунда бүтән нем коелдым да төштем инде. Шуннан бу ничек мәйтәм? Йөрмәячәк ди, сезнең балагыз йөрмәячәк ди хәзер. Бу шепкетте акырып җылый мен шунда акырып җылый. Монда тегеләр чыгып киттеләр, теге хатыннар инде. Шуннан үтеп барам инде шул врач керде дә мине кесарево ясаган. Нәрсә булды ди, ничисең син ди? Мәйтәм, терапевт керде, нишләпсез мәйтәм, нишләттегез баланы мәйтәм, бала йөрми дип әйттеләр. Бөтенесе әйбәт, үзем чыгардым балаңны дип буйны татар инде. Үзем чыгардым. Йөри синең балаң, кем әйтте аны ди? Мәйтәм, терапевт керде, мәйтәм, теге минеке инде, балаларныкы. Миләүшә, не переживай синең балаң. Ну барыбер күңел бу мәйтәм мине успокаивать итә инде. И чыгарганда инде берсендә дә әйтмәдек. Иптәш кызлар, мен потому что берсендә күрәсем килмәде уже. Ну шул көнне именно терапевт мә ине килә ди. Ортопед килә ди. Ортопед карый точнысын ди. Синең күңелең ул йөрәчәк ди. Просто синең күңелеңне ди бетерик. Менә бу теге шымнарыңны ди инде. Ортопед килде, язып бирде, таза сал дип. И шулай. Кайчан чыгып әйткәнсең? Белмибез. Ул китте, потом шул врач әйтте инде, аны кирип бик каты сүккәннәр инде, ул терапевт инде. Шул терапевт түгел, педиатр. Әйе, аны сүккәннәр бик каты. Шунда инде, потому что анда бит врачлар кирип йөрделәр, нәрсә булды дип. Әйткәннәр инде аңа шулай дип. Шулай дип керде, миңа балаң йөрмәячәк дип. Үзең күпме интеккәч инде, әлбәттә ул бит инде. Анасын әйтәләр инде, тегене әйтә, ул ди, педиатрлар шул инде, син йөрмәгәч, алар баланы шулай дип уйлыйлар ди. Син аларны тизеп дип уйлаганнардыр ди. Шулай итеп инде. И шулай итеп Мөнир килде. Нәрсә алып килим ди, мәйтәм, чәчәк алыйм, нәрсә алыйм дип, кушып калдың чыгам дигәч. Әйдә баланы чәчәк менән ниләргә алып шулай итеп, иптәшем килеп, өйгә кайтты. Ничә яшендә кызыңа? 11 тула менә сентябрь. Субханалла. Шул хәтлем мен бик тормышыма рәхмәтлемен. О, кызым шул хәтлем. Мин инде курыккан идем. Барыбер каядыр кыйсыныр. Коляскада булгач, юк инде. Ул менә киресенчә, әнем әйдә бергә. Син минем шундый матур әнием дә. Беләсеңме син шуны ди ул миңа. Ул менә шул хәтлем каян, мин шул хәтлем юка түгел. Әтисе дә лайык түгел аны. Ул менә бик, мин аны көләм инде теге, бик мәрхәмәтле, кочаклап кына тора ул. Назлы, менә шул хәтлем назлы. Шул аның оялу дигән әйбер юк. Менә киресенчә, ул минем белән бөтен җиргә бармасам инде кәефе кырыла инде. Кызым шул хәтлем ул яктан ярдәмче, булышчы, бик ярата мине кызым.